Бүгін 500 меңгә якын укучыга мәктәп үз ишекләрен ачты. 60 меңдән ашу бала тәүге тапкыр парта артына утыра. Укучылар традицион форматта уку юлын башлай, белем тауына үрмәләгәндә уларда гадәттәгечә укытучылар итәкләй. Буна укытучылар әзерләүче югары уку йортында бүгенге көндә ничек каршы алдылар? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсем Эштанова, программаның кунагы Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хусайнова. Ләйлә хатна һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, әлеге вакытта мәктәпләрдә традицион форматта уку башланды, университетта хәлләр ничек? Быелгы елда кабул итү комиссияның эше тәмамлану менән без беренче курска укырга ингән студентларны һәм магистрантларны иң беренче әлбәттә ситтә яшәгәндәрне ятакка урнаштыру өчен алдарак сакырдык. 25 августтан безнең студентлар безнең янда. Һәм унан һуңлардан бер вакыты булдылар. 30-31 көндәрендә ошо беренче курска ингән студентлар өчен безнең Акмулла университетында хәрәкәт дип аталган адаптацион лагерь эшләнә. Ягъни безнең студентлар хәзер инде 3нче көн безнең Акмулла университетында тулы канлы студент тормышын яши. 30 көндә улар 29 кистән килделәр, кайһылары 30 көндә иртән килгәннәре булды. Улар башта һәрберсе үзләре укырга ингән факультеттың уку корпусында булды. Укытучылар белән танышты. Югары курс студентлары улар өчен бик бай, кызыклы программа әзерләгән. Улар арасында төрле конкурслар, бәйгеләр, квестлар һәм башка һәм кисәге көндә 31 көндә шулай төрле корпусларга йөренеләр. Мәсәлән, безнең факультетка укырга ингәннәр тарих факультетына бардылар. Башка тарихчылар мәсәлән безгә килделәр. Мен университет тормышынан таныштылар. Һәм бүген инде улар 1 сентябрьдә хәзер инде кем дигәндә 2 көн Акмулла университетының аркырга буйга йөргән студент буларак килеп инделәр. Нинди сикләүләр юкмы? Коронавирусқа бәйле. Әлбәттә, ондай талаптарды үтәйбез, тулыһынча үтәйбез. Маска, битлектәр без һәрбер студентка ятакка ингән вакытта ук тараттык. Шулай ук укырга килгән һәрбер студентка өчәр дана дип әйтәйгәндә битлек таратылды. Һәм һәрбер уку корпусына шулай ятакка ингән вакытта термометрия эшләй. Әмма шуга карамастан традицион форматта студентлар белем тауына үрләй дип әйтергә мөмкин шулай. Әлбәттә, улар шуның өчен 11 ел буе тырышып укыналар. Һәм инде хәзер ниһаять авыр хынаулар дип әйтәйгәндә еге бердәм имтихан тапшыргандан укырга ингәс студент булып яшәгәннәр килә. Һәм без үзебезнең кулдан килгән тиклем уларда бына ошо студент елдары матур, фәһемле, емешле үтсен өчен тәүге көндән үк һәйбәт старт бирергә дигән тәкъдим менән саккайнык. Бик улар һәйбәт елы кабул итте. Бик дәртлеләр. Бүген менә байрам сараларында ла актив катнаштылар. Акмулла университеты ул республикала педагогтар әзерләүче төп вуз һәм бына һез быел күпме яшь белгесте сыгардыгыз, улар мәктәпләргә бардымы? Быелгы елда тамамлаган көндәлге бүлек студентлары арасында байтак кына студенттар без тәкъдим иткән магистратура буенча укырга килделәр. Ни өчен дигән вакытта безнең быелгы программа туган телләрдә укыту методикаһы, теорияһы дип атала. Ягъни шул ук укытучыларга тәгаенләнгән. Димәк, киләсәктә үзләрен укытучы итеп күргән бакалавриат студентлары магистратура белемнәрен ныгытырга дип карар иттеләр. Әйткәндә өстәп шуны әйтәйек, бу программа Башкортстанда укып беткән студентлар өчен генә түгел, хәтта сит илдә күрше генә утырган Казакстан студентларына кызыклы тоелды. Ошо көндәге бүлеккә әлеге вакытта укытып йөргән 5 кадак студентлар укырга инде. Алар инде тәйрәнә. Туган телдә дигән вакытта унда аерып күрсәтелмәгән башкорт яки татар теле дип. Туган телдә укыту методикаһы нигездә улар бер. Һәм безнең курслар рус телендә булгандары бар. Башкортча булһа куркынысы юк. Бездә инде хәзер кадактар менә эшләү тәҗрибәһе зур. Акмулла университетында укыган кадак студентлары тап-таза башкорт телендә һөйләшә. Һәм уларда без үзебезнең телеканалның эфирында ла сакырып күргәнебез бар. Буна үткән уку елында һезнең факультетта шундый яңалык индерелгәне, мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында башкорт телен укыту, өйрәтү. Буна ошо яһәттән инде яңалыктар бар. Бу юнәлештә эшегезне дәвам итәһегезме? Бу юнәлештә эшебез әлбәттә дәвам итәбез. Ул 20-21 уку елы ул башлангыч кына булды. Буна шул быел кулына бакалавр дипломы алган студентлардан бернисәү
шулай ук әлеге вакытта 4-нче курсты тамамлап 5-нче курска үскән студентларның бернисәһе яңадан әзерләү курслары үттеләр һәм башкорт теле белеменә ия булган мәктәпкәчә белем бирү педагогы дигән диплом алдылар. Улар әлеге вакытта Өфө калаһында балалар баксаларында эшкә урынлаша. Әгәр дә инде 4-нче курсты тамамлап, уларга 5-нче курсты укырга кирәк икән, уларга бит индивидуаль график тәкъдим итәбез. Улар эшләп тә йөрәсәктер, укып та йөрәсәктер. Ягъни бу эшегезнең һөҙөмтәһе бына быел ук күрәһегез. Күрәбез, әйе, һәм быел теләк белдерүселәр күптер. Теләк белдерүчеләр артык күп дип әйтеп булмый, ләкин шул ук вакытта ла бар. Ни өчен күп дип әйтә алмыйм? Чөнки бу эш еңел генә түгел. Бигрәк тә кала шартларында, балалар баксаһында башкорт теленә өйрәтү күпкә авыррак һәм һорау бар. Өфө калаһы мәгариф бүлеге безгә шулай ук заявкалар тәкъдимдә Районнарда, республика районнарында. Райондарда бират еңелрәк күк һиделәдер дип әйтә игәндә. Һәр хәлдә бигрәк тә әгәр дә элегелектән башкорт балалар баксалары булган икән, унда әлегә тәрбиячләр бар. Һәм ошо проект сектарында белүебезчә, ул хакта без хәзер күп кенә яздык инде, һөйләгәнебез дә булды. 3 диалект нигезендә, 3 районда без балалар баксаларында башкорт телен диалект нигезендә өйрәтүдә методикаһын, өйрәтү үзенчәлекләрен, мөмкинлекләрен, ысулларын әле менә улар белән бергә эшләйбез тәрбиячләр белән. Менә ошонда ла безнең студентлар бигрәк тә менә быел 1-нче курска укырга ингән башкорт тел һәм әдәбияты мәктәпкәчә белем бирү юнәлеше буенча студентлар кушылып китер дип өметләнәбез. Тагыла һеҙҙең башлангыс класста да башҡорт телен уҡытыу буйынса юнәлешегеҙ бар. Тәҡдим иттек тәүге тапҡыр быйылғы йылда. Бына был бер төркөмгә йыйылдылар улар. 28 студент бюджет урындар тәҡдим ителгәйне бит инде. 28 студент ҡабул иттек. Был төркөмдөң исеме башҡорт теле әҙәбиәте башлангыс класстар, мәктәпкәсә белем бирү дип атала. Башҡорт телен өйрәнгән ваҡытта был төркөм тулыһынса бергә ултыра инде. Артабан 14 кеше бүленәләр. 14 айрым методикаларҙы өйрәнәләр. Әйе, берһе балалар баҡсаһы өсөн, берһе инде башлангыс класстар өсөн. Әлеге ваҡытта бына ул студенттар шулай ук килделәр. Тәүге тапҡыр был төркөм йыйылды. Шулай да башҡорт теле әҙәбиәте, дөрөҫөрәге туған тел һәм әҙәбиәт балалар башлангыс класстар дигән юнәлеш башҡа педагог вуздарда ла бар. Ягъни ул бөтөнләй өр-яңы булманы. Ә бына мәктәпкәсә белем бирү дигәнне әйтеп үтеүемсә, ул яңы бер юнәлеш булды. Шул ук ваҡытта кәрәкле юнәлеш. Ә бына әлеге ваҡытта башлангыс класста башҡорт теле уҡытҡан уҡытыусыларға ниндәйҙер методик ярҙам һәм башҡа шундай квалификацияны күтәреү буйынса ниндәйҙер тәҡдимдәрегеҙ, ярҙамығыҙ бармы? Программалар әҙерләйбеҙ. Мәктәпкәсә белем бирү буйынса беҙҙең әҙер хәҙер инде апробация үткән 2 программабыҙ бар. Береһе квалификацияны күтәреү, камиллаштырыу, икенсеһе яңынан әҙерләү курстары. Башлангыс класстарға шулай уҡ әҙерләйбеҙ. Быйылғы йылда башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы уҡытыусылары беҙҙең мәғариф системында эшләп йөрөгән һәм эшләргә теләк белдергән башлангыс класстарда башҡорт телен өйрәтеүсе уҡытыусылар менән дә эшләйәсәк. Ун инде яңы дәүләт белем бирү стандарттарына тап килгән методик ҡулланма тип әйтергә мөмкин. Тағы ла әлеге ваҡытта йәмғиәтебеҙҙә шундай талап тыуҙы, әҙәби телде диалект нигеҙендә өйрәнеү. Бына ошо йәһәттән һеҙҙең студенттарығыҙ буласаҡ уҡытыусылар ошо талапҡа яуап бирергә әҙерме? Әҙер булырға тейештәр һәр хәлдә, без шуның өҫтөндә эшләйбеҙ. Бына беҙҙең шул проектта диалекттарға нигеҙләнгән, ысынлап та. Тимәк, башлангыс класс мәктәпкәсә белем биреүҙән башлангыс класстар, урта класстарға тиклем дауам итә. Әйе, шулай булырға тейеш. Яғни бала башҡорт ғаиләһендә тыуған бала дип әйтәйек, башта үҙенең ата-әсәһенең телендә, әгәр дә фәнни телмә әйтһәгәндә диалектта теле асыла уның. Балалар баҡсаһына килеп, балалар баҡсаһында ошо диалектка нигеҙләнгән, ошо диалектта нигеҙендә яһалған башҡорт әҙәби теленә күсә. Башлангыс класстарда мәктәп дәреслектәре барыһы ла әҙәби телдә яҙылған. Демәк, әҙәби телде ул аңлы рәүештә үҙләштерә башлай. Һәм инде юғары класстарда башҡорт әҙәби теленең бөтөн эскәлектәрен аңлы рәүештә үҙләштерә. Бына ошондай юнәлештә беҙҙең эш алып барабыҙ. Һәм беҙҙеңсә ул бик уңышлы һәм отошло булды. Сөнки әҙәби телдә диалектка ҡаршы ҡуйыу йәки алмаштырыу әҙәби телдә диалект менән шулай уҡ бөйөк дөрөҫ булмайҙыр. Шул уҡ ваҡытта диалект ул башҡорт әҙәби телен байытҡан төп сығанаҡ. Факультетта тағы ниндәй яңылыҡтар ҡыҫҡаса?
Факультетта яңалыктар быел байтак кына дип әйтергә кирәк. Беренчесеннән, һуңгы елларда үкенечкә каршы кәмегән бюджет урыннары артты. Быелгы елда без бюджетка башкорт филология факультетында 108 урынга магистратура буенча һәм шулай ук бакалавриат буенча студенттар кабул иттек. Бу безнең өчен бер каланыш дип әйтергә кирәк инде. Һәм әйтергә кирәк, әлеге укырга ингән студентларның географиян алхак аскандан башлап ялайырга тиклем, ян сорага тиклем студенттар килде. Бөтен Башкортстан. Әйе, бунан тыш көндезге бүлеккә бакалавриатка Казакстандан бер егет инде башкорт теле әдәбияты сит телләргә. Ягъни тагын да бер казак егетенә башкорт телен өйрәтергә. Форсат тулды дип әйтергә мөмкин шулай. Сынапта зур уңыштар теләйбез сезгә булышыгызда һәм бүгенге байрам уңайыннан һезнең тамашачыларга теләкләрегез. Бүген сынапта зур байрам, белем байрамы. Бұл бөтен кешелектең байрамы дип әйтергә кирәк. Һәм шул ук вакытта менә бұл байрам көнендә без үзебез хатта укытучылар ниндидер дәрәҗәдә бәхетле дип әйтергә кирәк, чөнки ел һайын безгә күзләре янып торган, белем эстәргә әзер булган студентлар килә һәм уларның менә шул дәрте безгә лә күсә. Менә шул дәрт һүнмәһен, ниндидер планнар куеп, максаттар куеп безгә укырга килгәндәр икән, барыһы ла тормышка ашын, безнең студентлар үзләренең һәләтләрен тулыһынча асын. Без әлбәттә буның өчен бөтен шартлар булдырырга әзербез һәм менә ошо укытучыларның да, студентларның да куйган планнары, максаттары тормышка ашын өчен бөтәбезгә ныклы һаулык кирәк. Һаулык булһын. Зур рәхмәт шулай булһын сынапта. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла котлау һүзләрен Мифтахдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультеты деканы Ләйлә Хөсәенова әйткерде. Байрам котлауларына без дә кушылабыз, уңыштар теләйбез. Яңа уку елы тик шатлык куанычлар белән генә килһен.